Onda күміш қыңғырауға жетті. Лилия айта, yazıl әлі, yazıl. Гүлназ апа дейм. Айтам, нәрсеге керексің, бұл нәрсе барсың мұнда. Нендей қызықлы әйбірлер бар мұнда. Бақсаң, Лилия меңа сөйлеп көрсетті. Шыннан да, достар, өзім де қызықтым мұңа yazılырға. Тезгіне сөйлеп алайын. Бұл біріншіден татар тілінде республикада балалар үшін шығатырған бірден бір газет. Біріншіден. Ол 8 битлі, төслі болып шыға. Атна сайын шыға, шимбе күнні атна сайын әрбір йортқа келерге мүмкін. Қазіргісі уақытта 2020 жылына 2 ярты жылғына yazılı бара, подписка бара. Бәйесі не бары 498 сом. Ярты жылға. Бұл почташа 200-ге яздыртқанды. Газетабыз 8 биттен тұра, бірінші полосабызда. Біз мына шондай белгілі бір оңышларға ерішкен сәләтлі балалар білен таныштырып барабыз. Газетабыз қабатлап әйтем, республика көлем тарала. Һәм хәтта Россия көлем тарала. Икенче бит, ашық ишек полосасы, анда біз республика балалар тұрмышында болған яңалыклар белән таныштырабыз. Менә күргәнегезчә фотоларын биреп барабыз. Өченче полоса, күңелемдә шигырь туды. Балаларның үзләре язган шигырьләре белән таныштырып барабыз. Бу бик мөһим, чөнки һәр балага үзе язган шигырьне менә шундый басма форматта гәҗиттә күрү ул инде күңелен үстерә, канатлар куятагын иҗат итәргә. Һәм шушы көмеш кыңгырау аша бик күп журналистлар, бик күп шагыйрьләр үсеп чыккан. Шуның берсе үзебез дип торабыз. 4нче полоса безнең төсле полоса. Без монда яңалыклар, интервьюлар бирәбез, кызыклы әйберләр, балаларга кызыклы булырлык әйберләр. Мәсәлән, бу санда кызыклы фактлар биргәнбез. Менә син дә миңа ошыйсың, мәсәлән, бераз гына теге балалар, яшүсмерләр күңеленә кызык булырлык, мәхәббәт турында инде, билгеле танылган балалар белән Әйтик, менә күптән түгел безнең Зөләйха күзләрен ача фильмындагы Йосыф белән әңгәмә чыкты. Шулай анда уйнаучы име? Йосыф белән әңгәмә. Аннары теге сестра Башкортстанда сугыш вакытында булган хәлләр. Сеңлекәш фильмыннан. Сеңлекәш фильмыннан андагы төп герой белән, малай белән дә әңгәмә ясадык. Менә шундый балалар һәм балалар дип әйтүем инде бу мәктәп яшендәге балалар өчен кызыклы полоса бу. 5нче полосада безнең Юаныч исемле полоса балалар бакчасында тәрбияләнүче сабыйлар өчен менә күрәсезме монда ниндидер уеннар, балалар өчен кызыклы шигырь, мәсәлән, монда тәрбиячеләр үзләренең эш методикасы белән, алымнары белән, уеннары белән дә уртаклашалар, шулай ук менә фотолар белән төсле дип күрәсез. 6нчы полосада без билгеле язучыларның, әдипләрнең, шагыйрьләрнең әсәрләрен, хикәяләрен, шигырьләрен биреп барабыз. Сан аша инде, чиратлаштырып. Әйтик, бунда Кадыр Сипатуллинның шигырьләре, балалар өчен шигырьләр. 7нче полоса яшүсмерләр өчен. Менә монда бу инде 24 февраль Гашыклар көне уңаеннан булганда кызыклы тарихлар, мәхәббәт тарихлары бирелгән, балалар үзләре иҗат иткән, күрәсез. Мәсәлән, Әдилә Мингарипова балык бистәсе районы Күгәрчен мәктәбе. Кстати, Күгәрченнәр безгә бик актив яза. Молодцы. Монда безнең менә шушы полосада булганы булаштыра Кәүсәр чишмәсе дигән рубрикабыз, ул дини балаларга дини бәйрәмнәр уңаеннан төрле аңлатмалар алып бару. Аннары һөнәр юлына, һөнәрләр сайлау буенча һәрбер һөнәрнең плюслары, минуслары, билгеле вәкилләре, кайда укырга мөмкин, менә шундый рәвештә дә таныштырып барабыз. Бу полоса безнең яшүсмерләр өчен. Һәм соңгы 8нче полосабыз безнең монда хикәя яисә әкият. Ул әкият гадәттә балалар үзләренә язган әкият була инде, безнең исемсез хат. 14 февраль уңаеннан кызыклы бер тарих. Анда аста безнең календарь рубрикасы. Кызыклы көннәр, бәйрәмнәр, даталар турында, аларның тарихлары турында сөйләбез. Яисә рецептлар куеп барабыз. Рецептлар кую белән шәхсән мин үзем шөгыльләнәм. Аннары мәзәкләр, кызыклар, Ләйлә бер вакыт дигән рубрикабызда чыгып килә. Безнең монда менә мәзәкләр куелган. Кәбир Леронның кызыклы шигыре. Ничә яшьтән ничә яшькә хәтле балалар өчен инде бу? Бу газет безнең балалар бакчасыннан алып, яшүсмерлек 20
чагына айтканда балалары булган һәр бер Әйе. татар Ул гаиләсенә әле балалар өчен генә түгел, ул беренче чиратта әтияниләр, әбиләр, бабайлар өчен дә бик файдалы. Менә мин бер апаны беләм инде, кибетче. Ул миннән сорап, әби кеше, нугы бар, газетаны яздырды. Мин оныгым белән татар теленнән, әдәбиятыннан и эшләрне фәкать шушы газетага телебезне саклап калырга ярдәм итә аннары Менә балалар. шулай Иҗат итәргә, әлбәттә, өнди. кулыңа тотып, балаңа атнасына 1 сәгать шушы газетаны укытып күрсәтсәң, аның әлбәттә тел байлыгы, татарча белүе бөтенчә бар. Бәясе дә инде 500 сумда юк. Ярты елга язылабыз.